кияүгә чыкканда, булачак иремә шундук әйтеп куйдым. Ашарга пешермим, идән юмыйм, савыт юмыйм. Синең әтиянең белән яшәмим. Синең әтиянең белән яшәмим. Бер нәрсә дә бу дөньяда Аллаһның рөхсәтеннән башка бармый. Бу безнең сынавыбыз да, бу безнең җәзабыз да. Нәкъ менә шушы блогерлар заманы эләкте. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Кадерле тыңлаучыларыбыз, без дин турындагы подкастыбызның киләсе чыгарылышын тәкъдим итәбез. Һәм бүген бездә кунакта Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте социаль үсеш һәм шәригать бүлекләре җитәкчесе Айгөл ханым Бектемирова. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Айгөл ханым, бүген безнең беренче сораубыз сезнең эшчәнлек турында булыр. Бүгенге мөселман яшьләре белән нинди эшләр алып барыла сездә? Бик яратам инде мин мөселман яшьләре турында сораганны. Чөнки эшчәнлегемнең иң беренче елларында мөселман яшьләре белән эшләүне ышанып тапшыргач та, ничек итеп аларны җыярга, ничек аларны шушы мөселманнар җәмгыятенә җәлеп итәргә дигән сораулар белән янып киеп йөри башлагач, мин аларны таный башладым. Һәм мин инде яшьләр белән эшләп, аларның нинди дөньяда яшәгәннәрен, нинди сулыш белән сулыш алганнарын белеп килгән кеше идем. Ә менә мөселман яшьләре арасында эшләү минем өчен яңа бер даирә иде. Хәзер инде эшли башлаган елларыма кире кайтам да, ул 14нче еллар, һәм бүгенге көннәремне чагыштырам да, менә бүгенге көн күзлегеннән чыгып мөселман яшьләренә әгәр дә бәя бирәбез икән, алар үзгәрде. Бүгенге көн мөселман яшьләре, алар инде заманча, заман белән бергә атлый торган, бөтен замана безнең алдыбызга китереп куйган яңалыкларны үзләштерергә тырышкан, аларны белергә омтылган яшьләр. Мөселман яшьләре дигәч тә күз алдына бит инде элегрәк менә килә торган иде, дини уку йортларында укыйлар, намаз укыйлар, ураза тоталар дибейме. Ә хәзер инде аларны гадәти заманча, ягъни мәсәлән намазда булмаган, ураза тотмаган яшьләр белән аерып та алып булмый. Бары тик кызларыбызны гына безнең бит инде яулык белән озын күлмәкләр аерып тора. Алар да шундый ук югары уку йортларында укыйлар, шундый ук югары белемне алалар һәм өстәмә рәвештә әле үзләрен дини яктан, рухи яктан да баеталар һәм менә шушы рухи яктан баюлары белән алар инде күпкә өстен дияр идем. Аларның Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәләре зуррак дияр идем. Һәм менә шушы дөньяви омтылышларында бүгенге көндә яшьләрнең Аллаһ Тәгалә каршында булган бурычларында үтәү аларга бик зур ярдәм итә. Ягъни алар замананы да һәм рухи дөньяны да, шушы Аллаһка якынаюны да бергә алып барырга тырышалар, шуңа омтылалар. Һәм инде бәлки араларында бардыр кайдыр югалып калганнары да, шушы матур, туры юлдан инде читкә тайпылганнары да, андыйлар белән инде үзенә күрә борчыласың алар өчен, аларга булышырга омтыласың. Менә мин әйтер идем, менә үзәккә куеп бүгенге көн мөселман яшьләре алар замана белән бергә атлаучы һәм бер үк вакытта Аллаһны да онытмыйча, шушы менә булгавыр да заманда Аллаһны яратуга үзләренең йөрәкләрендә урын табарга тырышкан катлан дип. Әгәр апам нәрсә әйтеп киттегез, кызлар гына аерылып тора дип яулыктан һәм озын күлмәкләрдән. Яулыкка килеп җитмәгән дип әйтик. Әле ул дәрәҗәдә иманы нык булмагандыр бәлки. Кызларга урын бармысың ул мөселман яшьләр арасында? Әлбәттә бар. Чөнки беләсезме, без нинди генә проектны эшләсәк тә һәр вакыт күз алдында тотабыз дәгъват ягын. Гомумән эшчәнлегебез дәгъват белән бәйле бит инде. Шулай бит нинди проект эшләсәк тә, ниндидер очрашулар уздырсак та, яисә ниндидер кичкенә генә әңгәмәгә әзерләнгән вакытта да без барыбер уйлыйбыз, менә шушы туры юлда бүгенге көндә үзенең урынын эзләгән яшьләребез турында. Яулыгын япкан икән, шәригать кушканча инде киенгән икән, гаврәтләрне каплаган икән, димәк бу кешедә азмы күпме инде фитри иман уянган. Ул шушы дәрәҗәгә килеп җиткән. Ә менә күбрәк басым ясыйсыбыз килә, нәкъ менә шушы юлда әле теге яфрак селкенгән шикелле селкенеп торучы кызларыбызга, егетләребезгә аларны табу әлбәттә авыр. Һәм менә шушы калардыр да әле. Менә шушы яшьләрне табар өчен без инде тырышабыз.
чараларны уздырган вакытта да, төрле проектларны әзерләгән вакытта да менә алар аудиториясе өчен дә ул үтемле булсын диеп, бу чара шушы аудитория өчен дә файдалы булсын диеп һәм инде мин теориялардан булмасын барбыр әйткән сүзләрем бүгенге көндә безнең менә проектларга килеп яулык япкан, динне өйрәнгән кызларыбыз бар. Һәм менә алар югары уку йортларында, дөньяви югары уку йортларында укуларына карамастан, ниндидер башка милләттән булуларына карамастан, аңлашыла татарның инде ул традициядән буыннан буынга күчеп килгән, әбидән бабайга, әбидән анага, анадан балага дигәндәй, аларның традицияда булган һәм алар аны ниндидер бер кан тамыры белән сизгән. Менә башка милләттән булган халык, бөтенләй башка традициядан килеп исламны өйрәнгән кызларыбызның шундый менә зур көчкә ия булуы. Әлбәттә, мин аны менә шуннан да зур көч дип әйтәм, ул нык рухи көч. Бүгенге көндә безнең мөселман кызлар арасында йөрүе әлбәттә бик нык сөендерә. Инде Аллаһ Тәгалә аларны шушы юлдан тайпылдырмасын. Әлбәттә, куркалар да, каушыйлар да, төрле моментлары була. Ләкин менә мин үзем дә дингә килгән вакытта иң элек озын итәкләргә күчеп, мәсәлән, аннарысын тюрбан кебек яулык бәйләп, аннары күбрәк капладым. Менә шул этаплап килгән кеше әле татар милләтеннән булсам да. Һәм монда инде үзенә күрә барбер замана ниндидер минем күңелгә куркуларны салгандыр. Әлуай Глапа киресенчә, бездә әниләр нәрсә әйтер дә, әбиләр нәрсә әйтер дигән әйбер бар бит. Бездә бигрәк тә көчле бит безнең әбиләр булай киенмәгән, бездә мондый дин булмаган дигән сүзләр. Һәрбер кешенең әлбәттә үз сынавы, мин сезнең белән килешәм. Ул менә җима бер образны тудырып сүз алып бару инде менә хәзерге моментта. Менә әле генә мин килдем бер очрашудан, рус милләтеннән булган кыз, беркем юк әйләнә тирәсендә бар. Аның балалары һәм Аллаһ Тәгалә һәм ул әйтә, мине аңлаучы булмады, миңа ярдәм итүче, миңа киңәш бирүче булмады, мин бары тик бер Аллаһ белән генә калдым ди. Шуңа күрә ничек соң ул Аллаһны ярату, ул ничек булырга тиеш, аңа ирешү өчен нинди гамәлләр кылырга кирәк, ничек итеп үзеңне әзерләргә кирәк, менә бу турыда да без инде уйлашырга тиеш, без бу турыда да кайгыртырга тиеш үзебезнең яшьләребезне дә, үзебезнең әйләнә тирәбездә булган кешеләребезне дә. Глапа яшьләр барбер аерыла дидек инде. Моннан 10 ел элек булган яшьләр белән хәзерге яшьләр арасында барбер аерма бар. Мин аны хәзер мөселман яшьләре белән генә түгел, гомумән яшьләрне алып әйтәм. Моннан 12 ел элек без Казанга укырга килгәндә, менә мин 12 ел булган Казанга килгәнгә. Без тиле шикелле кая нәрсә оештыралар, шунда мине алыгыз әле, мин катнашыйм әле дип йөгереп йөри идек. Волонтер сүзе инде ул хәзер. Танылган сүз. Волонтер булып йөри идек. Хәзерге яшьләрне барбер авыр бу юнәлешкә кертергә. Алар барбер нидер дөньяви кыйммәтләргә кайтып калалар шикелле. Алар нәрсә генә эшләсәләр дә, моның хезмәтнең түләве буламы дип сорыйлар. Моның өчен безгә нәрсә була дип сорыйлар. Барбер үзләренә һәрбер гамәлдән, һәр чарадан үзләренә файда эзлиләр. Ни дәрәҗәдә күзәтелә бу күренеш мөселман яшьләре арасында? Алар арасында да бардыр инде. Чөнки без һәрбер яшь кешенең, безнең волонтерлык хәрәкәте гомумән алып барыла, без бик тырышып эшлибез дип инде әйтергә мин тиештер хәзерге урында, бит чөнки безнең базабызда 1000-нән артык волонтер исәпләнә. Без республика күләм узатырган бөтен дини чараларны алып баруда, оештыруда һәм уздырып җибәрүдә ярдәм итәбез. Ләкин ничек без бу яшьләребезне җәлеп итәбез? Ничек мин аны үземнең хезмәт юлымның башында башлап җибәрдем? Һәм ничек итеп камилләштердем, ничек итеп үстердем? Һәм менә без инде нинди чараларны кулланып бүгенге көндә волонтерлык юнәлешен алып барабыз. Бу гомумән бер аерым темадыр миңа калса. Менә шушы яшьләребез, әлбәттә, алар безнең чатларда утыралар, Telegram канал булсын, WhatsApp чатлары булсын. Без шундый итеп язарга тырышабыз, менә игъланнарны, мәсәлән, әйтәләр бит инде мотивация дип, бит менә шушы мотивацияны нинди сүз белән бирергә. Ничек итеп, мәсәлән, волонтерны, шул ук ихтыярчылар дип әйтәбез инде без аларны, ничек итеп шушы волонтерны әлеге чарага китертергә.
бик тә бүгенге көндә авыр, мәсәлән, инвалид балалар белән, мәсәлән, безнең хәйрия фондларыбыз бар. Зәкәт хәйрия фонды. Андагы балалар янына килсәң, алар яныннан китәсе килми, алар янына тагын кабат киләсе килә. Анда бер килгән икән, яшьләребез безнең килергә тырышалар. Ләкин аларның йөрәгенә шушы менә татлы, хезмәтнең татлылыгын ничек салырга, менә монда инде уйларга кирәк. Мотивацияны дөрес куйсаң, бүгенге көндә алар менә Аллаһның ризалыгына ирешергә диеп килергә мөмкин. Ләкин бардыр проценты менә шулай Аллаһ ризалыгы өчен килә. Мин аның процентларын санаганым да юк, Айгөл, һәм без аның статистикасын да алып бармыйбыз. Әгәр дә безнең, мәсәлән, мин хәзер мисалга китереп әйтәм, шушы инвалид балаларыбызны һәм чиста мәчет акциясына бит 2 волонтерлык юнәлеше җайга салынган дип әйтик инде. Әгәр дә без, мәсәлән, атнага 2 тапкыр 2 мәчетне шул волонтерлар белән җыештыра алабыз икән, волонтерларны инвалид балаларга җыярга авыррак. Беләсезме, безнең монда мотивацияны эшләргә мөмкин, яшьләрнең аралашуы, яшьләрнең үзара танышуы, аларга бит бүген бар аралашу кирәк. Менә шушы мотивацияны аралашуга кайтып калдырабыз икән, менә бу очракта миңа калса, аларның менә бу финанс мәсьәләсе, ниндидер материаль нәтиҗәләр, нәрсә була, материаль файда үзеңә алу дигән әйбер бәлки төшеп кала торгандыр. Ни сәбәпле алар безнең чараларга мәсәлән килә алмый? Мин инде килми дип әйтәсем килми, чөнки бу ихтыярый. Алар укуда булырга мөмкин, алар дәрестә булырга мөмкин, эштә булырга мөмкин. Һәм кайвакытта инде эштәләйдегез кич белән, ләкин инде эштән соң кешенең эштән соң арып та бу чараларга килә алмавы мөмкин. Шуңа күрә әлбәттә кыйммәтләр үзгәрде, әлбәттә бүгенге заманда акчасыз бер каяда барып булмый дигәндәй, бу бер дә гайре табигый хәл түгел, бу чыннан да табигый. Кешенең әгәр дә үз теленә салып, ул миңа моның өчен акча түли алалармы дип сорый икән, димәк, бу үзе ниндидер бер күрсәткеч. Мин шу кадәр ачуым килә, шулай сораган студентларга, яшьләргә, без бит инде барбыз студентлар белән эшлибез. Мин алар яшендә акча турында уйламыйдым. Гомумән дә миңа каяда булса барып үземне күрсәтергә булсын, каяда булса үземне теге хәрәкәттә булу кирәк булган. Хәрәкәттә булу кирәк иде. Хәзер аларның да хәрәкәттә буласылары килә. Ләкин алар һаман да акча мәсьәләсен шул. Миңа моннан нәрсә, миңа моннан нинди файда үсә? Шул хәтле өчен килә кайчаганда. Айгөл, беләсеңме, миңа андый сорау биргәннәр юк. Мин дөресен әйтәм. Безнең волонтерлык дип атала икән. Безнең волонтерларыбызга аерым елга бер тапкыр безнең бүләгебез бар. Мәсәлән, без алар өчен оештырабыз, каяда булса табигатькә, яисә ниндидер тарихи урынга экскурсия, ул бүләкләр белән, ул матур тәгам белән, тәмле тәгам белән, шулай Камил хәзрәтнең аларга килеп вәгазь сөйләп китүе дә үзен итара. Бүләкләребез бар, инде без аларны бүләкләргә тырышабыз, аларның хезмәтләрен билгеләргә тырышабыз. Чөнки һәр хезмәтнең аның ниндидер барбер нәтиҗәсе булырга тиеш, барбер ниндидер рәхмәтне әйтергә кирәк. Менә волонтерлык хезмәте дип аңлый икән, әгәр дә акча ярата икән, ул инде безнең арада түгелдер мөгаен. Мин уйлыйм, монда материаль яктан бер материаль дигәндә менә бу тормыш өчен бер файдалы ягын һәр яшь хәвәскәр үзе өчен ала аладыр. Сезнең бит бар хәвәскәрләр арасыннан үсеп җитеп, диния нәзәрәтенә эшкә кергән яшьләр дәйме? Ничектер алар менә хәвәскәрләр белән үзләре баштан шушы Үзләрен күрсәтә алганнар. Үзен күрсәтеп, аннан соң теге җитәкче булып, шул ук республика күләм ифтарда да анда куратор булып, аннан соң инде эшкә урнашып, менә ул кешеләр бит үзләре өчен күп файда алалар. Күп файда алганнар инде. Тормыш тәкъдим иткән мөмкинлекләргә әйе дип әйтә белү, бу һәр яшь кеше өчен үзе зур файда дип уйлыйм. Ният, менә хәзер сез әйтәсез, һәм минем башыма шундый фикер килеп тора, әгәр дә ул яхшы ният белән бара икән, Аллаһ Тәгалә аңа юлларын ача булып чыга бит инде. Ул республика күләм ифтарларына менә әйтәм бит, волонтерлык хәрәкәте турында бик күп сөйләргә мөмкин, ул гаиләләр барлыкка килү дисеңме? Менә мин дә шуны әйтәсе идем әле, барбер эшкә урнашу дисеңме? Былай гына килсә дә барбер юк-юк, но
Егетләр кызларга карап куялар, инде барыр гаилә кору нияте белән дә йөрүчеләр бардыр инде. Инде ошкай вакытта шулай ачыктан ачык әйткәнем бар. Миңа бик еш язалар. Ой, Гүлия апа, сездә кызлар күп. Ничек танышырга була ул кызлар белән? Кай вакытта миңа фотографияларын сканировать итеп җибәрәләр, минем менә бу кыз белән танышасым килә дип. Мин аларга беләсезме дип әйтәм. Безнең шундый яхшы проектларыбыз бар. Бергәләшеп, үзара ярдәмләшеп, изге эш эшли торган. Менә сез әгәр дә изге эш эшләү нияте белән киләсез икән, Аллаһ Тәгалә сезнең юлыгызга шундый кызны чыгарып куярга мөмкин дип. Әле җавабын күргәнем юк, әлбәттә. Кызлар күбрәкме, әллә егетләрме хәрәкәтләрдә катнашучылардан? Волонтерлык хәрәкәтендә әлбәттә кызлар күбрәк. Да кызлар, аларның беләсезме, менә барбер ир атның элек-электән гаиләне туендыручы, ризык табучы, кием табучы булуы, ул күрәсең барбер менә салынган, ул геннарда ята, әйе. Хатын кыз инде ул шундый йомшак күңелле, яхшылык эшләргә, яхшылыкка тартылырга, менә аның нәфесе шундый, шуңа күрә миңа калса, хатын кызлар күбрәк безнең менә шушы волонтерлык хәрәкәтендә. Мен хатын кыз кайда да күп инде ул. Шулай. Аннары Айгөл апа, беләсезме, тагы нәрсә кызыксындыра? Бүгенге җәмгыятьтә хәзер шундый тенденция күзәтелә. Яшьләр беренче урынга укуны һәм эшне куялар. Гаилә корырга соңрак тәлгерәбез дигән. Кызганычка каршы шулай. Мөселман яшьләр арасында ни Алар арасында да шундый ул. Менә һаман да шул нигә кайтам инде таныштыру дигән әйберләргә мин кызларга бик еш мөрәҗәгать иткәнем бар. Менә сезнең белән кызыксыналар, анда кем исемләп инде әйтмим. Ой, Гүлия апа, сез нәрсә? Минем әле укып бетерәсем бар. Мәйтәм, аннарысын сиңа ничә яшь буласың инде укып бетергәндә? Синең бит бала таба торган вакытың уза, сау сәламәт бала таба торган вакытың уза дип. Менә бу инде безгә зур бер этәргеч. Шушы гаилә кыйммәтләрен пропагандаларга, гаилә кыйммәтләрен алга сөрергә һәм бу турыда күбрәк сөйләргә яшьләре безгә. Чыннан да менә ниндидер дәрәҗәләргә ирешү һәм гаилә корганчы әле югары гыйлем алу дигән әйбер мөселман яшьләр арасында да бар. Ләкин мин беләсезме нәрсәгә сөенәм? Хәзер без бит инде күзәтәбез 14 һәм 18 яшьлек егетләр, кызларны, бигрәк тә безнең менә бергәләшеп эшләй торган Бәхет ачкычы дигән оешмабыз бар. Алар нәкъ шушы яшь аралагындагы кызлар һәм малайлар белән шөгыльләнәләр. Менә әгәр дә аларны күзәтсәк, менә анда тенденция инде үзгәрә. Чөнки әлеге балалар инде диндә булган ата-ананың балалары. Һәм менә алар инде шушы гаиләдә әтидән күреп, әнидән күреп, ничек итеп гаиләдә яшәргә, мөселман гаиләсе нинди булырга тиеш, нинди очракта мөселман гаиләсе күбрәк бәхеткә ирешә ала, нинди очракта Аллаһның ризалыгына тизрәк якыная. Менә алар шуны күреп үсәләр һәм әти-әни дә бу очракта инде аңлаган, без Аллаһка якынаю өчен нинди адымнар белән тизрәк бара алабыз. Һәм менә шушы хатын кызның өйдә иренең байлыгын саклап, ирене карап, балаларны тәрбияләп, өммәт өчен шушы балаларны тәрбияләп, ул күбрәк савапны эшли. Менә яшьрәк кыз һәм малайлар дип әйтик инде, алар менә шушыны белеп аңлап үсәләр. Инде иншалла өметләнәбез, менә шушы яшьләребез безнең инде башка төрле теләк һәм омтылышлар белән үсеп җитәрләр дип. Гүлия апа, менә бер яктан килешәм, икенче яктан килешмим дә дигән шикелле. Мин моннан 12 ел элек минем иптәш кызым яулык япты. Бергә тора торган кыз. Ул вакытта әле массовый хәрәкәт анда юк иде. Ул вакытта яулык ябу дигән күренеш бик сирәк була иде, бөтен кеше шикләнеп карый иде. Һәм иң беренче әйтелгән сүз: син кияүгә чыга алмыйсың диделәр аңа. Проблема булмады, Аллаһка шөкер, кияүгә чыкты. Һәм шул вакытта аларның гаиләсенә караганда мин мөселманга чыктым. Мәйтәм, бу бит беренче минем әйләнә тирәмдә беренче шундый гаилә. Алар мәйтәм икесе дә диндә, икесе дә намазда. Алар балаларын шушы кагыйдәләр белән шушы мөхиттә тәрбияләячәкләр. Аларның балалары нинди булыр икән дигән сорау шул вакытта туган иде беренче. Хәзер бик сокландым, мәйтәм, ух ты, шәп. Миңа да шулай насыйп булсын иде. Ихластан шулай дип теләдем. Аннан соң берничә ел узды, иптәш кызым һаман декретта. Бер бала артыннан бер бала, бер икенчесе, өченчесе китте. Бер заман
койкел, мен шундай ардым, минем кеше төсле эшлисем килә, минем синең кебек реализоваться итәсем килә дия башлады. Мин укыдым да эшләмәдем беркайда. Минем алган белемем дә юкты, эшләгән эшем дә юкты, алып күрсәтерлек. Менә минде балалар үсеп җиткәч, ярап аларга 10 яшь булыр, 15 яшь булыр. Мин декреттан чыкканда кем булып чыгам соң минде? Дөрес бит аның сүзе дә, ул кая барамнар соң, бала анасы булу белән генә түгел бит әле. Бала анасы белән булу гына булмаса да, аның Аллаһ Тәгалә менә бу тагын без кайтабыз шушы Аллаһ Тәгаләгә якынаюның сәбәпләрен белмәү. Без әле үз-үзебезне эзләп таба алмыйбызмы, яисә үз урыныбызны белмибезме, гыйлем җитебезме? Мин аңлыйм, бала артыннан бала тапкан хатын-кызның идә утырып, чыннан да ул баланың берсе әле тәбиләп кенә китә, икенчесенә уза. Бу җиңел эш түгел. 2 бала белән утыру, 3 бала белән утыру һич кенә дә җиңел эш түгел. Ә менә анда инде һәрбер тулгак белән Аллаһ Тәгаләгә каршында аның гынахлары, кичерүләрне, шуларны күз алдына китерсә, менә мин Аллаһ Тәгалә каршысына нәрсә белән барамсың дигән сорауны үзенә куйса, һәрбер хатын-кыз бу инде бу чиракта менә безнең бит инде сүзебез хәзер яшьли кияүгә чыккан мөселман кызлары турында бара, шулай бит. Беренчедән вакытында сау-сәламәт килеш, сау-сәламәт балалар тапты. Ул сау-сәламәт балалар аларга аннарсын күпме ярдәм итәчәк. Инде иншалла дибез инде. Чөнки белмибез кемгә күпме Аллаһ Тәгалә гомер биргән. Менә әгәр дә без приоритетларны менә шулай билгеләп куйсак үзебез өчен, миңа калса бүгенге көндә хатын-кызга үз урынын табу, яисә анда күп итеп бала табучылар арасында үзенә шушы юлны билгеләп кую күпкә җиңелрәк булыр иде. Гыйлем җитеп бетмәүдер. Аннан соң инде бик матур әлбәттә ул хатын-кызның каядыр чыгып, сез әйтмешли, үзенең юлын табу, үз эшен табу, әйме? Бу дөньяга чыгу дигән сүз мөселман хатын-кызлары ниндидер эшләр эшли ала дигән сүз. Әмма дә ләкин бүгенге көндә бит карагыз күпме бала таба алмаган гаиләләр бар, бит балаларны эзлиләр, алырга телиләр, ләкин мондый оешмаларда бәлки инде тиешле дәрәҗәдә аларга бала да алырга мөмкинлек юктыр. Менә бөтенләй бер шушы гыйбрәткә кайтып кала. Гыйбрәт алып, Аллаһ Тәгалә аңа шундый бөеклекне, шундый ана булу бәхтен, берничә тапкыр ана булу бәхтен әгәр дә бирде икән, сөенергә кирәк тә бит, ләкин менә шушы калыпка үзен куеп карамаган кеше аны аңлап җиткерми инде. Бүгенге көндә сөйләп утырырга әлбәттә җиңел, менә ул балаларны тәрбияләү, аякка бастыру, ире әле ярдәм итә алу мөмкинлеге дә булмаса, аның һаман эшләргә кирәк, төнен анда өстәмә хезмәт хакы артыннан йөрергә кирәк. Бу чиракта әлбәттә аларны аңларга без тиешбез, ләкин менә алар калыбына кермибез, шул алар калыбына керсәк. Ничә яшькә кадәр без мөселман яшьләр дип сөйлибез. Оешмаларга менә шул волонтерлык хәрәкәтендә катнашырга теләүчеләр ничә яшьлекләр килә ала? Без 14-тән гадәттә волонтерларны кабул итәбез, 14 яшьтән, ләкин инде чараларыбызны без 18-дән башлап әзерлибез, 18 яшьтән. Инде бала тәрбияләп утыра торган хатын-кызларга да килү мөмкинлеге бар. Әлбәттә. Менә минем сорау туды, менә без бит инде шул гаилә институтына карыйбыз хәзер, гаиләме, үзеңне реализацияләүме дигән сорауларны куйганда, менә хәзер без мөселманнар буларак шундый рухи күзлектән карыйбыз. Ләкин безнең бик нык бара психологик басым һәм бөтен социаль челтәрләр тулы, шул үзеңне баштан табарга, үзеңә ниндидер бер теге запасной аэродром булдырырга дигән кебек бик күп аналар үзләре генә кала бит инде, Алла сакласын инде. Шул ук зәкят хәйрия фонды да нинди ашраклар булудан да аналарыбызны тәрбияли. Менә шул ягы да бар. Без Аллаһ Тәгалә каршында беренче чиратта аны вазифасын үтәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә каршында дип инде безнең төп вазифа. Ләкин икенче яктан менә күбрәк безнең замана бара шуңа, хатын-кыз үз-үзен дә үз-үзенә наклатрак та була белергә тиеш дигән кебек. Әлбәттә. Чөнки Аллаһ Тәгалә бит безгә ниндидер ниғмәтләрен әлбәттә әзерләп куйган, аның безгә михрибанлыгы, шәфкатьлегенең шиге юк, шиксез. Әмма дә ләкин дөньяда эшли белергә дә кирәк, ниндидер гамәл дә кыла белергә кирәк. Моның өчен инде без менә
кияүгә чыгар алдыннан нәрсә белән шөгыльләнәбез, нинди безнең гамәлләребез бар. Яисә без тагын шушы мәктәп бусагасыннан атлап чыкканнан соң нәрсә тотып эшли беләбез кулыбызга. Бу турыда уйларга кирәк түгелдер миңа калса. Менә мин кая барырмын, үзем генә калсам балалар белән дип. Калса хатын-кызның башына андый уйлар кертмәскә кирәк. Ләкин без инде менә үзебез дә башта укыган, безне шулай тәрбияләделәр, безне гаиләгә әзерләү булмады безнең чор яшьләренә. Без укырга тиеш идек һәм без тырышып укырга тиеш идек, без яхшы укырга тиеш идек. Безне шулай тәрбияләделәр. Укымасаң, гыйлемең булмаса, нишлисең аннары, менә безгә шулай диделәр. Әгәр дә сәламәтлегең булмаса, сәламәт бала алып кайтырга дип әйтүче мәсәлән булган булса, яисә гыйлемең кирәк, намаз кирәк дип әйтүче булган булса, ул булды, ләкин инде ул соңрак булды. Гаиләдә дә нәрсә кабул итеп ала бит инде бала. Алдан әзерлек әлбәттә булырга тиеш. Һәм менә минем шундый бик яхшы бер вәгазь ишеткәнем бар. Балаларны олы тормышка әзерләү хакында, ягъни мәсәлән, аларны ниндидер кул эшләренә өйрәтү, ниндидер физик хезмәт белән шөгыльләнергә өйрәтү һәм өндәү. Бүгенге көндә без бит инде үзебез дә балаларга телефонда утырып үрнәк күрсәтәбез, шулай бит. Урамга чыгу бик аз, мәсәлән, телефонда утырган ана баласын имезгәндә, ул балага нәрсә бирә инде? Ул үзе телефонда, ул бала шуны күреп үсә бит. Аннары аның телефоннан башка ашый алмый башлый. Ашый телефоннан башка ашый алмый башлый. Синнән яхшырак телефонны белә башлый. Менә кызганычка каршы ул инде замана да шундый безгә бүгенге көндә шундый каршылыклар китереп куйды дип әйтә инде. Элеккеге кебек, мәсәлән, чишмәләргә төшүләр юк бу ел. Менә мин соңгы арада бик еш искә төшерәм, ничек итеп без авылда үстек, үскән чорыбызны. Моның ниндидер бер сәбәпләре бардыр мөгаен. Моны Аллаһ Тәгалә минем башыма юкка гына салмый бит инде. Мин бик еш искә алам, әбиләрем инде минем мәрхүмнәр булсыннар. Ничек итеп миңа тәрәзәдәге элек мондый паровой отоплениелар булмаган, шушы тәрәзәдәге тузанны ничек сөртергә, идәнне каян юа башларга, ни өчен башта тәрәзәне сөртергә кирәк, аннары соң идәнне юарга. Мин иши башта тәрәзәне сөртергә кирәксең. Минем ишеткәнем юган дип. Тәрәзәне сөртеп чыгасың, идәнне юганнан соң ягадан идәнне таптап кирергә кирәк. Яисә анда суың синең пешерана. Менә шундый ниләр инде. Иртә белән кай вакытта без мәктәпкә китәр алдыннан да шулай тәрәзәләрне сөртеп ала торган идек. Бабайларыбыз безгә кичкенә генә көянтәләр ясап биргәннәр иде. Минем кичкенә чиләкләрем бар иде. Ул көянтәләр мин үскән саен размерлары буенча үзгәрә торалар иде. Менә бу бит инде хезмәт күреп үскән булу турында сөйли. Һәм менә мин бу вакытларны бик нык сагынам. Бүгенге көндә без инде чишмәгә дә йөрмибез. Моны балалар күрми дә күрми. Шәһәр балаларына инде әйткән дә юк. Шуңа күрә менә тәрбия бик мөһим роль уйный. Тәрбия бик зур роль уйный инде безнең балаларыбызның киләчәгендә һәм шулай ук яшьләребезнең дә киләчәгендә. Нинди булыр аларның киләчәкләре, алар нинди дә булса эш эшләргә өйрәнеп үсәләрме, әллә инде ялкау булып үсәләрме? Гөләпәмнән тагын бер бәхәсле моменты бар. Аны бит ул тәрбияне итә бирмәсәләр, оешмада бирүдән генә ни мәгънәсе бармы? Шуңа күрә әйтәм бит гаиләдә, менә әби бабайдан, әти әнидән. 15-16-га җиткән кызлар, алар инде психологларны карыйлар, Инстаграмны карыйлар, анда блогерлар язалар. Менә мин кияүгә чыкканда булачак иремә шундый әйтеп куйдым. Ашарга пешермим, идән юмым, савыт юмым. Мин әтиянең белән яшәмим. Мин әтиянең белән яшәмим. Акыллы булганмын икән әле. Менә 15 ел бергә бәхетле торабыз дип язалар аннар саңалар. 15 ел бергә бәхетле тора, психолог, шулай итәргә кирәк. Иде әтияне савыт юдыртмый, ашарга пешертерми, баланы үсте килеп кенә үстереп тора. Ни мәгънәсе инде аларны хәзер тәрбияләүдән? Барбер менә тәрбия булмаса да барбер гыйлемне бирергә кирәк миңа калса. Менә шушы ярар салынмады ул аларда кичкенәдән бит бала 3 яшьтә бик күп әйберне инде үзенә сеңдерә башлый. Ул инде мин хәтта тәрбия турында сөйләшкәндә бала карында вакытта ук тәрбия белән шөгыльләнергә кирәк дип әйтәләр дип белеп шулай иттереп сөйли торган идем. Бу инде мөгаллимлек заманнарына кире кайтсак.
тугашта түгел пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янына килгәч тә әйткәннәр бит, менә минем балам туды, мин аны кайчан тәрбияли башлыйм дип соңга калгансың инде дигән пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Шуңа күрә инде менә бу тәрбия мәсьәләсе ул чыннан да булырга тиеш, әлбәттә, гаиләдә. Әгәр дә инде ул гаиләдә ниндидер бер үзенә күнекмәләр алмаган икән, бу күнекмәләрне без инде һич кенә дә кире кайтара алмыйбыз. Без нәрсә белән ярдәм итә алабыз? Без бары тик шушы бик матур үрнәкләр белән, алар әйләнә тирәсендә булган үрнәк белән түгел, шул ук булсын пәйгамбәрләребез тарихы, шул ук булсын пәйгамбәребезнең хатыннарының төрле вакыйгалары, төрле галимнәребез, мәсәлән Абу Ханифа, бит аның әтисе, әнисе, менә шушы хакларда без аларга сөйләп, бәлки без шушы күнекмәләрне яши ала торган күнекмә булмаячак инде ул, әлбәттә, менә гыйлем рәвешендә аларга бирә алсак, безнең инде азмы күпме өлешебез монда булыр. Ләкин әгәр дә бала инде гаиләдә тәрбияне алмады икән, анда өмет юк дигән фикерне һич кенә дә башыбызга аласыбыз килми. Әйе, блогерларның да төрлесе бар, кайсы берләре бик яхшы алып бара үз блогларын, кайберләрендә инде менә кызганычка каршы шундый каршылыклы фикерләрдә ишетергә туры килә. Һәм сорау куясы килә, шул кем гаепле? Шул ук әни икърыйга торып куеп булмыймыни телефонны. 1 яшеңә кадәр балаңның нитмә, кирәкле телефон шалтыратуларын ясарга мөмкин бала йоклаган вакытта, мәсәлән, менә ул бит телефон дигән әйбер, мин ни өчен хәзер телефонга күчтем, чөнки мин инде шушы блогерлар дигән фикердән килеп чыктым шушы телефонга. Яшь бала, ул туган, ул нарасый, ул матур, ул аның янында гына торасы килә, әни кеше телефонда. Менә каян килә инде? Аннан соң, конечно, шушы телефондагы мәгълүмат дөньясына чумай инде бала. Монда әти-әнинең үзендә булырга тиеш, әби бабайда булырга тиеш, күбрәк физик хәрәкәт, юкка гына безнең әбиләребез әйтмәгәннәр бит, хәрәкәттә бәрәкәт дип. Менә изге нәселкәнеп карыйк. Оннан соң бәлки ниндидер нәтиҗәләргә ирешербез, әлбәттә. Ниндидер чара белән генә, ниндидер проект белән генә бөтен безнең җәмгыятьтә булган бүгенге көндәге проблемаларны хәл итәбез дип минем беркайчан да әйткәнем дә булмады. Әгәр дә күпмедер дәрәҗәдә Аллаһка якынайырга, күпмедер дәрәҗәдә үзеңнең шушы тормыштагы урыныңны табарга без ярдәм итә алабыз икән, ниндидер файда бирәбез икән, без инде азмы күпме үз ниятләребезгә ирешәбез дигән сүз бары тик рия гына кермәсен димен һәрвакыт. Шуңа күрә инде без уйлап таптык яшь килен проектларын, татар халкыбызда нинди матур традицияләр булган, аларны тыңласаң искитәрлек. Шул ук сөннәт гамәлләре безнең әби-бабаларыбызның традицияларында булган. Бик авыр булачак бу традицияларны безгә әлбәттә кире кайтарырга. Бүгенге көндә ул бәлки инде мөмкин дә түгелдер. Менә хәзер шушы атмосферага яшьләребезне күчереп утырту мөмкин түгел. Ләкин аларны белеп, без башка алдагы буыннарга ирештереп калдыра алсак, шулай ук күпмедер дәрәҗәдә өлешебез кергән булыр. Чөнки инде эшне эшлисең икән, аның өчен җавабын да бирергә кирәк. Һәм менә шушы яшь килен проекты дип әйттем бит инде мин. Нәрсә безгә мотивация бирә яңадан яңа ниндидер чаралар уздырырга, яңа проектларны эшләргә? Бу кайтаваз. Әгәр дә шушы кайтаваз булмаса, безнең чараларыбызга кабат кеше дә килмәс иде, без дә рухланмас идек, чөнки әгәр дә оештыручы нинди дә булса рухлану чыганагын таба алмый икән, ул эшли алмый, шулай бит. Шуңа күрә бәлки әйтмиләр генәдер, андыйлары да бардыр, ләкин минем бер кайчан да нигә килдем икән минем монда дигән фикерне каядыр социаль челтәрләрдә дә ишеткәнем, укыганым булмады, һәм миңа сиздергәннәре дә аны булмады. Бүгенге көндә бит безнең хәзер нәрсә сөйлисең килсә, шуны сөйләргә һәм язарга мөмкин, ул каяда булса чыгар иде. Ләкин инде без тырышабыз менә шул дәрәҗәдә яңадан кабатлап әйтәм, бөтен проблемаларны хәл итерлек дәрәҗәдә түгел, әлбәттә. Бөтен безнең замана куйган бурычларны алдыбызга куеп шишәр дәрәҗәдә дә булмаса да, азмы күпме файдасы булырлык чаралар белән
хезмәт куябыз. Айгөл ханым, менә бүген сез бергә эшләгән яшьләр, Аллаһ теләсә, киләчәктә бер күпмедер еллардан соң үзләре хезмәт күрсәтәчәк, бәлки җитәкче урыннарына ирешерләр, Аллаһ теләсә. Сезнең фикерегезчә, менә бүгенге яшьләр, алар өметлеме? Һәм теге ниндидер курку юкмы? Кем кулына калабыз без дигән куркуыгыз юкмы? Беләсезме, өметсез шайтан диләр бит инде. Татар халкы шулай дип сөйли. Өметләнергә кирәк яхшыга, ләкин беләсезме, менә кемнәр кулына калабыз дигән фикерне мин кайчан әйтәм. Медицина өлкәсенә кагылса, сораулар. Без белмибез нинди дәрәҗәдә безнең дәүләт төзелеше булыр, без белмибез нинди җәмгыятьтә без алга таба яшәрбез. Һәм без әйтә алмыйбыз, бу җәмгыять безнең алда, менә безнең үсеп, җитеп өлгергән яшьләребез алдына нинди бурычлар куясы булганлыгын без моны әйтә алмыйбыз. Ләкин бүгенге көндә яшьләребез менә һаман да шушы Аллаһның ризалыгына кайтып кала шул инде. Аллаһның ризалыгы өчен диеп гыйлемен ала икән, һөнәрен үзләштерә ала икән. Миңа калса, әлеге яшьләребездә өмет бар, ләкин 100% микән? Менә бу сорауга әлбәттә мин инде җавап бирергә кыенсынам. Чөнки беләбез, яшьрәсе дә юк, юлдан тайпылган, яисә ялгыш юлга кирип киткән, яисә ниндидер ялгыш фикерле төркемнәргә эләгеп югалган яшьләребез бар. Бу әле яшьләргә генә түгел, бу үсмерләргә дә кагыла. Аннан соң югары дәрәҗәләргә ирешеп, үзенең мөселманлыгы хакында онытып, менә шушы ни дибез инде, асыл булсын, шушы асылын югалткан халык һәм кешеләр хакында да. Аллаһ Тәгалә инде безнең иң көчле коралыбыз нәрсә? Аллаһ Тәгаләгә ялварып, дуга сорау, һәрбер әти-әни үзенең баласы өчен, без өммәтебез өчен. Шулай бит, әлбәттә, пәйгамбәрбез дәрәҗәсенә ирешеп дуалар кылучылар була алырбызмы? Ансын әйтүе бик авыр. Моңа җавап биреп тә бәлки булмый торгандыр. Менә шушы дуга кылып, юкка гына безнең диндә юк бит инде үзеңнең җитәкчең өчен дуга сорау. Шулай бит. Демәк, монда дуга белән без әлеге яшьләребезгә ярдәм итә алабыз. Алар бүгенге көндә, мин алдагы сүзләремә кире кайтып тагын әйтәм инде кабатлап, алар дөньяда бүгенге көндә шушы замана таләпләренә җавап бирелдәй дәрәҗәгә җитәргә тырышып яшиләр, гыйлемен дә алалар, динне дә калдырмыйлар. Менә шушы мөселман яшьләребез кулына без калабыз икән, әле өмет бар, ышанасы килә. Менә инде рухи кыйммәтләрен югалткан, һәм менә сез алда әйткәнчә матди кыйммәтләргә генә кайтып калган яшьләребез кулына калсак, безгә нәрсә булыр икән дип сорау куясы килә. Еш әйтәм сүзләрне, мин кем кулына калабыз без дип, әни мине геләйтәйин, әйтмә инде шулай дип. Дөрестән дә шул, мин теге социаль челтәрләр белән эшли торган кеше буларак, гел күзәтергә туры килә. Шул блогерларны, үзләрен блогер дип таныткан психологларны, минем аларга һич нинди нәфрәтем юк, гомумән генә әйтүем инде. Һәм бүгенге яшьләрдә, бүгенге яшь үсмерләрнең кыйммәтләрен үзгәртүчеләр бит алар. Әлбәттә. Татарстан күләмендә чыга торган газета, журналларда эшләүчеләр белән, хезмәткәрләр белән яшәбез. Алар да әйтәр, хәзер бит инде социаль челтәрләр ул теләсә кайсы хезмәтне популярлаштыра торган урын. Газета, журналлар бөтенесе мөрәҗәгать итәбез шул. Аннан башка бер кайда барып булмый. Газета, журналларын танытасың киләме, барбер шунда мөрәҗәгать итәсең. Кемнәргә мөрәҗәгать итәсең? Яшьләр кемне карый? Блогерларга, йолдызларга. Алар шуның бер килмәгәре язып куйган кинләр да бигрәк катлаулы тел белән язасыз. Әдәби тел кемгә кирәк ул? Кемгә кирәк сез күтәргән бу темалар дигән нәрсәләрне язалар. Һәм менә шундый моментта дөрестән дә кем кулына калабыз без? Алар хәзер әдәбиятны, әдәби телне, татар телен, татарлар өчен хас булган, татарлар өчен мөһим булган сыйфатларны катлаулы, кыйммәтсезгә калдыралар. Ул катлаулы, ул кирәкми дигән фикер тудыралар да, шушы фикер белән тәрбиялиләр яшьләрне. Һәм әйтәм, ярар блогерлар, алар
кайчанда булса бу социаль челтәрләрнең дә бер спады булачак, кайчанда булса социаль челтәрләр дә бер ынтылыр. Гел шундый югарылыкта гына тормас. Блогерларның да кайчанда булса сүзе үтми башлар. Ләкин бит менә хәзер сүзе үтә. Менә 5 ел, 5-6 ел инде блогерлар ул яшь үсмерләр табына торган, дөрестән дә шулай. Алар кебек булырга омтыла торган шәхесләргә әйләнеп баралар. Һәм алар тәрбияләгән, блогерлар тәрбияләгән яшьләр кулына калсак, нәрсә була? Мин шундый курса бу. Кызганычка каршы без бу хәрәкәтне дә бүгенге көндә туктата алмыйбыз. Моның инде бу шул кадәр инде җайга салынган, бер кызу темплар белән үсә торган рейсларга баскан. Бик тә ышанасы килә, кайчанда булса ниндидер бер аның тискәре ягы килеп чыгар, каяда булса бер ахыры булыр, ләкин башка дәрәҗәдә әле бүген телефоннан гына карап утырабыз, әйме? Әллә нинди техникалар, әллә нинди махсус махсус җиһазлар әле килеп чыгар. Мин үзем дә борчылам, кичкенә балалар өчен. Мәсәлән, бүгенге көндә бигрәк тә бит инде хәзер вакцина дигән, прививка дигән сүзләр бик еш ишетелә. Ул балаларның киләчәге. Мин еш әйтәм, без инде яшисен яшәгән, укыйсын укыган, ашасын ашаган, ниндидер курку, ул инде каядыр бик кичкенә бер чакка әйләнеп бара, размерлар ягыннан. Алар әле менә тәпи басып киткәннәр. Әлбәттә, алар өчен инде борчылабыз. Ләкин бу инде менә һаман да шул догага кайтып кала. Инде дога кылыйк Аллаһ Тәгалә каршында. Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан кылларын барбыр сыный. Пәйгамбәребезнең сахабалары элек елый торган булганнар, әгәр дә аларга сынау килмәсә, бу безнең сынавыбыз да, бу безнең җәзабыз да. Ни өчен без бүгенге көндә шундый хәлгә калдык? Ни өчен безгә нәкъ менә шушы блогерлар заманы эләкте? Ни өчен нәкъ менә безгә? Әбиләребездә булмаган алар менә шушы этапны яшәгәннәр, әниләребездә булмаган, ә менә бездә ул бар. Димәк, бер нәрсә дә бу дөньяда Аллаһның рөхсәтеннән башка бармый, Аллаһның рәхмәтеннән башка яфрак та селкенми, рөхсәтеннән башка яфракның селкенүе дә Аллаһның рәхмәте. Әгәр дә без менә бүген шушындый каршылыклар белән очрашабыз икән, бу безгә нәрсә өчендер килгән бит инде. Һәм без шушы Аллаһ Тәгаләгә ялварып сорарга тиеш, безне шушы катлаулы хәлдән чыгарырга, һәм ул әйткән, мин сезнең җилкәләрегезгә сез күтәрә алмый торган авырлыкларны салмыйм дип. Тарихыбызда нинди чырлар булган, менә шушы хәлләргә кире кайтсак та, ул авырулар дисеңме, милләтләрне милләте белән юк итү дисеңме, булган бит тарихыбызда булган, һәм ул ни өчендер, ниндидер сәбәпләр өчен, ниндидер вахшилек өчен, ниндидер дөрес булмаган уй гамәлләр өчен аларга шушы җәзаларны биргән. Ә без бу җәзаларны бүгенге көндә нәкъ менә шушы мәгълүмати атака, мәгълүмати һөҗүм формасында кабул итәбез. Безгә ул шулай килде. Бу безнең сынавыбыз, без моны ничек итеп узарга тиеш, Аллаһ риза була торган итеп. Менә шул турыда уйланасы инде. Һәм хәзрәтләр менә бүгенге көндә бик еш минем ишетәм алардан истигъфар кыларга, тәүбә итәргә. Ни өчен менә безнең бүгенге көндә сынавыбыз шундый. Ачлыгыбыз да юк, әлхәмдүлиллә, бит эчәргә суыбыз, суларга һавабыз, нәрсә теләсәң шуны ашый алабыз бүгенге көндә. Ул безне ачлык белән, ялангачлык белән сынамый, ул безне сыный. Менә шушы каршылык белән. Менә безнең каршылыгыбыз шундый, һәм без аны узарга тиеш, һәм без моны үтәргә тиеш. Алия белән дә сөйләштек, әлегә дә баягы шул мәгълүмати бум. Бу бит инде бик зур, ул бик күп. Хәзер бөтен җирдә мотивация эзләргә кушалар, үзеңне эзлә, үзеңнең юлыңны тап, белмим, синең хәзерге проблемаларың синең балачакта булган вакыйгаларга бәйле, үзеңне әтиләргә кайтып кала, әтиянең белән сөйләш дигән әйберләр, балачак травманы әтиянең балачагыннан эзләү, медицина күзлегеннән мин аны укыдым, медицина күзлегеннән караганда ул әйбер дөрес. Мәсәлән, родовая травма дип атала, нәкъ менә физик яктан туган вакытта физик яктан җәрәхәт алу, кайчанда булса килеп
килеп чыгарга мөмкин. Ләкин бит хәзер Физик яктан. Физик яктан. Ләкин бит ул хәзер артык купшыландырылды, артык үстерелде һәм хәзер бөтенләй бер шу ничек әйтсәм миңа аннары соң ябырылмаслар икән, психологиягә кайтып кала әлеге дә баягы. Но психологлар бүгенге көндә бик күп сөйләшенә торган сүз бит инде ул. Бу бүгенге көндә бик нык каршылыклар китереп чыгарган мәсьәлә. Яулыкларын да салалар бит кызлар. Ачыктан-ачык. Мине бик борчый әлеге мәсьәлә. Кызлар Яулыкларны салуның беренче сәбәбе әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә ярату булмау. Менә кирәк япкан Аллаһ Тәгаләнең бар икәнен белеп җиткергәнме, юкмы, менә шушы иман дәрәҗәсе тиешле дәрәҗәдә нык булмау белән бәйле. Мин аның беренче сәбәбе шуннан күрәм, икенчесе инде менә Аллаһны танымау, аны яратмау. Без ни өчен соң яулыкны киябез? Безгә бит инде, син инде намаз укыйсың, менә Аллаһны таныдың. Безнең фитри иманыбыз ул бар иде, ул салынган иде, ул бездә яшәде һәм без аның кайсыдыр бер моментта аңладык, уянып киткәнлеген. Һәм бар иде безнең гыйлемебез, яулыкта ябарга кирәк, капланырга кирәк дип. Ярар капландык, аңлап җиткермәдектер бәлки. Ни өчен без аны шулай эшләргә тиеш идек? Аллаһның карары булганга күрә, Аллаһның әмере булганга күрә, ул Аллаһның илаһи сүзе Коръән аятларында китерелгәнгә күрә. Бит бар кайбер кызлар мин сөйләшәмәсәм кайбер шундый кызлар, шундый ситуациягә эләккән кызлар белән аларын да аңларга була кебек. Чөнки алар әйтәләр, мин үземне алдыйм. Мин җәмгыятьне алдым, мин Аллаһ Тәгаләне алдаган кебек хис итәм үземне. Киресенчә, менә мин әлегә яулыксыз, мин бөтенләйгә салдым дип әйтмим. Кайчан да булса барбер мин аны ябырмын кебек. Менә хәзерге моментта мин киресенчә, менә мин Аллаһ Тәгаләне алдамын, мин ихлас диләр алар. Менә минем хәзер яулыктан йөрисем килми. Бер җиремне күрсәтмим, шулай ук анда шалбар киям, озын кофта киям, ләкин яулыктан түгел. Аның каравы мин бер кемне алдамыйм. Мин намазымны калдырмам диләр, уразасын тоталар, намазны укыйлар, закатын түлиләр, хәйрия белән шөгыльләнәләр. Ләкин менә әлеге пунктны кабул итәргә теләмибез диләр. Бу бит бер карасаң аларның сүзләрендә дә хаклык бар төсле. Аларның сүзләрендә хаклык бар дип әйтүдә хаклык юк. Беләсезме, ул һаман да шул гыйлем җитмәү. Ул белә намазында. Минем Кирәкме укый? Кирәкме? Ул хәзер үзенә ниндидер бер аклау эзли. Ул бары тик аклау гына. Мин Аллаһка якынайдым ди, мин Аллаһны күбрәк яратам ди. Минем менә ике атна булды микән, юк микән, мин үзем шундый бик авыр хәлдә калдым, үземнең танышымның шундый хәлдә булганлыгын ишетеп. Мин Аллаһны күбрәк яратам, хәзер мин Аллаһтан курыкмыйм ди. Ни өчен мөселман кеше Аллаһтан курыкмаска тиеш? Мин менә яулыгымны салдым, мин аны яратам, ләкин мин аннан иң яхшысы шул, мин аннан хәзер курыкмыйм. Мөселман кешесе менә тагын да шул әйтмешли, гыйлем җитмәү, без яшәргә тиеш өмет һәм курку арасында. Әгәр дә без өмет белән курку арасында яшибез икән, ул үзенә шундый яхшы положение, шундый яхшы халәт тапкан. Аңа хәзер рәхәт, ул Аллаһны ярата башлаган. Бу үзенә ниндидер бер комфорт эзләгән. Без комфорт өчен яратылмаган бу дөньяга. Без рәхәтлек өчен яратылмаган. Без бит монда сыналыр өчен килгән. Менә Аллаһ Тәгаләнең аңа да шулай ук сынавы, һәм инде һаман шул алда әйткәнчә иман сай булу, зикрдә булырга кирәк, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорарга кирәк. Әгәр дә ул Коръәндә китерелгән шул уразасын тота икән, закатын түли, намазын башкара, бәлки ул хаҗ сәфәрендә дә булып кайткандыр. Алай булырга да мөмкин. Яулыгын ул салган. Ни өчен соң бөтен аның әмерләрен кабул итә, менә нәкъ шушы әмерне генә кабул итми. Димәк бит гыйлем юк дигән сүз. Менә сорау шул, менә мин шуңа бәйле сорау. Сезнең очратканыңыз бармы? Дини гыйлеме булган хатын-кыз яулык салуын? Мин юк. Минем дә бар кызлар. Минем ишәптер күпчелек танышлар, ләкин менә дини белеме булмаганнар. Кайдадыр укымаганнар. Миңа таныш ситуация ул гаиләдә булган бик нык каршылыклар. Ир белән
хатын-кыз арасында. Әти белән бала арасында. Анда әти яни кысылмаган, анда ир белән хатын арасында булган каршылыклар, шушы каршылыклар нигезендә барлыкка килгән психологик әзрәк кенә үзгәрешләр, мин шулай дип кенә аңлата алам аны. Чөнки Аллаһыга шул кадәр якынайып, мин Аллаһдан куркам дип, ихлас булган кеше яулыгын сала алмый. Монда ниндидер бер психологик үзгәреш барлыкка килгән. Без менә бүгенге көндә психологлар белән мин әйтә башлаган идем, шундый бик күп төрле сүзләр йөри, еш күтәрелә әлеге сорау диебейме. Әгәр дә безнең бүгенге көндә психология фән буларак бар икән, һәм бу фәннең бар икән ниндидер алымнары, методлары, аның методологиясе эшләнгән икән, һәм без мөселманнар шушы методологияны дөрес итеп куллана беләбез икән, менә бу очракта сез әйтә башлаган шушы менә үзеңне тану, башта үзеңне белү дигән мәсьәләне дә без шиша алыр идек. Кирәк ул психологлар, ләкин алар булырга тиеш дини гыйлем белән. Яисә ул алып бара ул белгеч буларак, яисә ул психолог, яисә ул белгеч буларак шәригать белгече. Монда бары тик ике араны бутамаска гына кирәк. Бик яхшы әгәр дә безнең бүгенге көндә үзе дә диндә булып, дини гыйлеме булып, дин буенча яшәгән һәм психолог булган кешеләрнең гыйлеменә без бүген таянабыз икән, ул безгә бик күп әйберләрдә ярдәм итәчәк. Шул ук яулыгын салган кызыбызга мин аңа иң беренче итеп әйттем, мәйтәм, син бит үзең шушы гыйлемгә ия кеше, ни өчен син бу фикерне җиңә алмадың. Ул җиңә алмаган шушы фикерне һәм ул яулыгын салган булып чыга. Менә үзеңнең урыныңны табу, үзеңне табу, яисә үзеңне аңлау, теге әйтәләр бит элеккеге балачакта булган җәрәхәтләргә, яраларга кире кайту, бәлки аларны торгызырга да кирәк түгелдер. Мин хәтерләмим дә хәзер 3 яшьтә үзем белән нәрсә булганын. Минем психолог белән аралашасым килә, ләкин минем үземә яраклы психологны бүгенге көндә тапканым юк, минем андый кеше белән әле очрашканым юк дип әйтәсем килә. Минем дә бик нык сөйләшәсем килә. Ләкин минеңа анда барып ни файдасын, чөнки мин кире кайта алмыйм шушы. Мин 15 яшьтә булган вакыйгаларны да хәтерләмәскә мөмкин. Безнең ихтыяҗ булмаудандыр, чөнки мәсәлән, мин психологка бардым. Без аның белән сөйләштек, дөрестән дә бар андый момент, балачакта каядыр нәрсәдер, менә минем тормышыма үзгәреш керткән момент бар икәнлеген билгеләдек, без аның шулай икәнлеген. Мин ул мәсьәләне кайтып әткәни белән дә сөйләштем. Минем үзгәртәсем килми икән бит бер нәрсәне, менә нәрсәгә хикмәт. Әни белән сөйләштек тә, утырып җылаштык та. Без бу мәсьәләдә кызым ди, нигә аны алданрак әйтмәдең соң ди, әйтә. Әни әйтәм, уйламадым да. Минем психолог белән күрешүем әдерсен әйткәндә үзеннән үзе килеп чыкты. Һәм ул кирәк булгандыр, мин аны аңладым. Без аның белән хәзер сөйләшәбез, аралашабыз да бер нәрсә эшләгән, әйтәм, юк. Миңа нормально. Менә теге бар бит әле интернеттагы мемчиклар. Мне нормально. Минем бернидә үзгәртәсем килми. Бәлки ул тагын шуннандыр да. Кешеләр теге нәрсәдер өйрәнгәннән, нәрсәдер укыганнан түгел, куядыр. Хәзер бит рекламада күбрәк үз эшен эшли. Нишлибез? Һаман шул телефон, битне биткә күчереп утырабыз мәсәлән, әйме. Һәм килеп чыга бер яхшы отзыв. О дисең, бу кешегә подписываться итәсең, әйме, аның аккаунтын кирип карый башлыйсың. Карале, мен дә барып килсә нәрсә була икән? Мен ничек без психологларга. Әгәр дә безгә яхшы табиб синең бу авыруыңны игътибар итегез. Синең бу авыруыңны дәваларга психолог ярдәме дә кирәк дип әйтә икән. Без бармыйбыз. Бәлки барырга кирәктер. Юк, без бит бармыйбыз, әгәр дә табиб безгә әйтә икән психолог, то без шуны, психолог, психиатр, без бер кайчан аңа барбыз. Бездә дөресен әйткәндә җәмгыятьтә әлдә булса аеру юк психолог белән психиатр арасында. Инде монда аерырга, монда аермалыкларны белергә һәм сизәргә кирәк. Нурайгөл апа, без шундый теге четерекле темага кирдек тә бит инде. Нәрсә генә булса да без теге бер көнне дә безнең бәяләргә хакыбыз юк. Һәм гаепләргә дә бәял. Без үзебез өчен инде нәтиҗә ясый алабыз, ләкин шуннан артыгы түгел. Ничек кабул итәргә соң кызларны? Бигрәк тә менә социаль челтәрләрдә менә бик нык сизелә ул. Берсе яулыгын сала да, фотографиясын куя да, үзенең фикерен яза да, теге теләсәгез кабул итегез, теләмәсәгез миннән отписывайтесь дигән кебек. Һәм монда бик күп
китә, мин әйтер идем соңгы елларда хейттан бигрәк киресенчә ярдәм, әйе, мораль ярдәм. Менә нинди якны, монда дәшмәү ягын кабул итергәме? Аны бит әле әйтсәң матур иттереп әйтә белергә кирәк. Каты әйтергә, әйе, гомумән бер яктан шунда сорау да бар әле. Авыр мәсьәлә инде, авыр сорау, чөнки андай очрак минем үземдә дә булды. 2 тапкыр салды ул инде ул яулыгын, ул кыз бала. Менә бер заман булып алды бит шундый хәл. Кызлар үзләренең ни өчен яулык салганнарын аңлатып сөйләделәр, әйме. Берсендә гаиләдә булган мөнәсәбәтләр иде, икенчесендә менә мин үземне алдым, мин җәмгыятьне алдым дигән фикерләр иде. Һәрбер ситуация, һәрбер вакыйга ул шәхси, индивидуаль. Кемгәдер әйтә алабыз, кемгәдер әйтә алмыйбыз, кайберләрен без белмибез дә, мәсәлән. Якын кеше безне инде без барбер дәгъвәтләргә тиеш, барбер ниндидер сәбәпләрен күрергә кирәк. Кабул итәме ул, юкмы, без үзебездән бу адымны эшләп карарга тиеш барбер. Чөнки аның өчен дә бит әле Аллаһ Тәгалә каршына барга җавап бирәсе. Әгәр дә инде без ниндидер өстәмә җаваплылык аларга теләмибез икән, менә шушы социаль челтәрләрсез бер генә көн яшәп карыйк әле. Безнең дөньяны кабул итүебез үзгәрә. Безгә социаль челтәрләрдән әзрәк кенә булса да читкәрәк китеп торыргамы, ниндидер вакыт билгеләргәме. Менә һаман да шул үзенең өстендә эшләүгә кайтып кала, арттырсак иде гыйбадәтебезне. Минем Инстаграмга Мин карадым. Беләсезме, минем кергәнем юк Рамазан аеннан бирле. Соңгы пост апрель айында булган. Апрель айында булгандыр, ләкин Рамазанда мин аның, ул минем нитмәгән, не удаленный. Аның приложениесе гына минем телефонда юк. Миңа инде әйтәләр, Айгөл, сине анда отмечать итәләр Инстаграмда. Әйе. Ләкин инде безнең менә бу корпоратив эш Инстаграмы, мин инде нәрсәләр куелган, нәрсәләр куелмаган, менә шуларны кереп, карап, тикшереп дигәндәй чыгам, күзәтеп барам. Муслим малда миндә. Әйе, бу инде муслим малда. Нишләтәсең шушы Инстаграмга көйләнгән эш, без дә шул ук менә блогерларга мөрәҗәгать итәбез, әгәр дә безгә ниндидер аудитория тупларга кирәк икән, без ни өчен менә мәҗбүр шулай Инстаграмга чыгарга, радиоларга, телевидениеларга йөрергә. Без бит әзер аудитория белән эшләмибез, без эшлибез берәмтекләп җыелган халык белән. Шуңа күрә күбрәк халыкка мәгълүмат ирештерү өчен Аллаһка шөкер радиоларыбыз бар, Аллаһка шөкер телевидениеларыбыз бар дибез, аларга рәхмәтләребезне әйтәбез. Алар инде әлбәттә менә дәрәҗәле итеп, матур итеп, дөрес итеп әлеге мәгълүматны ирештерәләр. Инде блогерлар белән эшкә кайтсак, анда инде алар бит күбесенчә син тәкъдим иткән мәгълүматны үз аудиториясына, үзенең караучыларына чыгара. Монда инде матур итеп үзеңә мәгълүматны тапшыруда кирәк. Ничектер менә шулайрак. Минем барбер бу чыгарылышны кемнәр караячагын күз аллаганга күрә шундый сорау бирәсем килә. Яулык япмаган, я булмаса теге яки бу сәбәпләр белән яулыгын салган мөслимәме дигән сорау туачак. Хәзер безнең караучыларда безне тыңлаганнан соң, аңлашылды барысы да, сезнең күзлектән караганда мин не мусульманка икән дип яуып куерга мөмкиннәр дигән фикердә туа. Ягъни яулык япмаган кыз мөслимә түгел дип әйтәсезме? Юк, менә андый уй туырга мөмкин хәзер безнең сөйләшүдән. Юк инде. Бүгенге көндә безнең мөслимәләребез арасында әле яулык япмаган, әле узын итәкләр киеп җиңнәрен капламаган кызларыбыз да бар, алар намазларны укый. Без барыбыз да бөтен халык безнең фитри иман белән яратылган. Алар һич кенә дә мөселман булудан әлбәттә туктамыйлар. Кафирлекне без гомумән кулланырга тиеш түгел андый сүзне. Андый дәрәҗәләргә барып җитәргә язмасын. Ләкин беләсезме, менә шушы ситуациядән соң мин Аллаһ Тәгаләгә шундый дуа кыла башладым. Менә бигрәк тә бу танышымның яулыгын салганнан соң инде
Я Аллаһым мине иманымнан айырма диеп әйме, беренчедән. Ул элек тә әйтелгәндер, ләкин ул менә хәзер мин ул ситуацияны аңлаганнан соң менә килдем шушы формулировкага, шушы җөмләгә мине иманымнан айырма. Беләсезме нинди мәгънәдә мине туры юлдан тайпылдырма. Әйтәйдек, я Раббым, безне туры юлдан тайпылдырма, Фатиха сүрәсе, бит безне адашканнар юлына кертмә диеп. Һәм я Раббым, минем хәтеремнән, зихенемнән айырмасаң иде диеп. Әгәр дә без Аллаһның рәхмәте белән иманыбызда кала алсак, хәтеребездән безне Аллаһ айырмаса, акылыбыздан безне Аллаһ Тәгалә айырмаса, инде иншалла яулыкларыбызны салмабыз диясе килә. Бүгенге тапшыруны караган хатын-кызлар яулыкларын япсалар, әйме, әле куркып торган. Килсеннәр безгә, килсеннәр безнең матур затлы мәҗлес проектына. Без анда шундый матур итеп шушы яулыкларның, мөслимә булуның матурлыгы хакында сөйлибез. Билгеле бер сценарий белән һәрбер тапшыруыбызга уйланылган, берешәр атна буе без ул тапшыруга әзерләнәбез. 2 сәгать тапшыру түгел, 2 сәгатьлек чарага без атналар буе әзерләнәбез. Анда мөслимә булуның матурлыгы, исламда булуның матурлыгы бөтенесе сөйләнә, күрсәтелә, төрле формалар белән, төрле яктан килеп, рәхим итсеннәр безгә. Әгәр дә ниндидер сораулар була икән, аны үз ишеңдә генә бикләнеп калмыйча белгәннәр белән сөйләшергә кирәк. Ишеттеләр, карамында шулай сөйләделәр дип түгел, каралы монда шулай сөйләделәр түгелме соң диеп сорау куеп, әлеге сорауны, әле хәтта сорау да түгел, әлеге шикне аны күңелдә калдырмаска, әлеге шикнең ахырына барып җитеп, әлеге сорауның җавабын табарга кирәк. Ишетте, аңлап җиткермәде, бәлки җөмләләребезне шулай төзеп җиткермәгәнбездер әйбит, бәлки фикеребезне без ирештереп җиткерә алмаганбыздыр. Шуңа күрә, әгәр дә инде караучыларыбыз ниндидер тискәре фикер чыгаралар икән, бу очракта әлеге фикерне алга таба фикер йөртеп, башкалар белән фикерләшергә кирәк һәм киңәшләшергә кирәк. Ассызлыкта үтәсе килә, менә безне караганнарга да үзебез өчен дә, Әлбәттә, иң беренче чиратта үзебез өчен һәм безне караучылар өчен һич тә гаепләмәгез. Без күренеш турында фикер йөртәбез, ләкин конкрет кешене гаепләргә дә бик куркыныч, чөнки Аллаһ Тәгалә әйткән, кемнедер гаепләсәң, ягъни осуждение булса, Аллаһ Тәгалә сине калдырмас үзеңдә шуның белән үк сынаумыйча дип. Үзеңә дә шундый сынау килер диеп, бумеранг дигән әйбер ул элек тә булган, хәзер дә бар, моны инде менә һаман да шул менә терминология, без аны бер кайда куя алмыйбыз бу терминологияны. Ул булган һәм бит әле Аллаһтан сорарга кирәк хәзер безнең әлеге сөйләшүләребез файдага булсын дип, бит үзебез өчен, динебез өчен, бүгенге көнебез өчен һәм ахиратыбыз өчен һәрбер мәҗлес, һәрбер мөселман җыелган мәҗлес ул шундый дугадан башлана, ул шундый дуга белән тәмамлана. Шуңа күрә барсы да файдага булсын һәм безне караучылар, безне тыңлаучылар да үзләренә гыйбрәт алсыннар әлеге сөйләшүдән, уларга гыйбрәт булсын, дәрес булсын, уйланырга җирлек булсын һәм бу җирлектә килеп туган ниндидер каршылыклы фикерләр булса, аларга җавап эзләсеннәр иде дигән фикерне әйтәсе килә. Рәхмәт. Шушы матур нотада тәмамлыйбызбы? Әйе. Тагын очрашулар насыйп булсын. Бик зур рәхмәт әңгәмә өчен. Килгәнегез өчен рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын. Аллаһ берсе, яшьләрнең дә әле сораулары булыр, безнең дә әле яшьләргә сорауларыбыз булыр. Киләчәктә тагын күрешеп, сөйләшеп, бергә эшләргә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт. Ассаламу алейкум. Аллаһның рәхмәте булсын. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ.